Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? 4 көндә 3 фаҗига. Балаларга игътибарны арттыру зарур. Калабызга Казанның Акбарс хоккей командасы килде. 2 августтан гаиләләргә мәктәп яшендәге балалар өчен 10 мең акча күчә башлады. Узган төндә Әлмәттә 7 яшьлек кыз бала Пушкин урамындагы йортның 3нче катыннан тәрзәдән егылып төшкән. Бу хакта хәбәр ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәтләренә төнлә 1:15 минутта килә. Ул төнне кыз әбисе белән бергә кунган. Тәрәзәдә москит сетка булмаган. Өлкән туганы әлеге вакыйга вакытында йоклаган. Бу вакытта баланың ни өчен йокламавы җавапсыз кала. Бәхеткә бала исән. Аны 2 җилкә һәм күкрәк читлеге имгәнүләре белән хастаханәгә озатканнар. Бала тулы булмаган гаиләдә үсә, әмма гаилә исәптә тормый. Татарстан прокуратурасында тикшерү үткәрелә. Барлык шартлар ачыклана дип белдерделәр. Шулай ук бүген Әлмәттә 2 яшьлек кечкенә кыз әби белән бабай фатирында угар газы белән агуланган. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе матбугат хезмәтендә хәбәр иттеләр. Бүген көндез ашыгыч хезмәтләргә Чапаев урамындагы күп фатирлы йортта 3 кеше, шуларның берсе бала угар газы белән агулануы турында хәбәр килә. 70 яшьлек иратны һәм 67 яшьлек хатын-кызны район үзәк хастаханәсе кабул итү бүлмәсенә илтәләр. Аларның угар газы белән агулануы расланмаган, артериаль кан басымы югары булу сәбәпле өлкән яшьтәге парга начар булган. 2 яшьлек кызны балалар хастаханәсенә илтәләр. Анда уртача авырлыктагы угар газы белән агулануы раслана. Газ хезмәте белгечләре аш бүлмәсен тикшерә, әмма газ приборлары эчендә бернинди бузулар да ачыкланмый. Башлангыч версия буенча бу хәлнең сәбәбе вентиляцияның тиешле дәрәҗәдә тартылмавы булган. Төгәл сәбәбе әлегә билгеләнә. Аңа кадәр Әлмәт районында тагын бер фаҗига теркәлгән. 1 августта Аппак авылында 7 яшьлек бала печән төягән трактор прицебына менәргә тырыша. 1983 елда туган трактор йөртүчесе уен мәйданчыгы янында урнашкан кыр юлыннан хәрәкәт иткән вакытта бала егыла һәм трактор астында кала. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә бала һәлак була. Җәй көне кагыйдә буларак бала үз-үзенә бирелгән. Мондый фаҗигалар башка кабатланмасын өчен белгечләр барлык куркынычсызлык чараларында алдан күрергә киңәште. Балаларны ялгызын калдырмаска тырышыгыз. Хәсрәт күрүчләрнең кайгыларын уртаклашабыз. Хастаханәгә эләккән сабыйларга тизрәк савыгып өйләренә кайтуын телибез. Халык арасында Путин акчалары дип йөртелгән 10 мең сум күләмендә пособие ата-аналарның хисабына килә башлады. Россия пенсия фондының Әлмәттәге бүлеге идарәсенә 23700 гаиләдән гариза килгән. Ә бу 34 мең бала өчен акча күчкән дигән сүз. Алсу Әмирова дәвам итә. Мәктәп укучыларына бер тапкыр бирелә торган түләүләрне ата-аналар 16 августтан алырга тиеш булсалар да, Россия президенты Владимир Путин кушуы буенча аларны вакытыннан алырга күчерү буенча өстәмә карар кабул ителә. 2 августтан балаларга 6 яшьтән 18 яшькә хәтле мәктәпкә барыр өчен президент указы белән президент 2 июльдә 396 указы буенча 10 мең түләнә башлады. Бүгенге көндә 23 меңдә 700 гаилә заявление гариза бирделәр һәм аларга 34 мең балаларга біз бу түләүне 2 августта башладык. Әти һәм әниләрдән тыш бу акча шулай ук асрамага бала алучыларга да биреләчәк. Сәрида Риятова шуларның берсе. Әлеге түләүләр иш янына куш булачак ди ул. Мин опекун, минем балам бар опекада. Опек органнарынан мен ишеттем, что 10 мең акча түлиләр икән балаларга мәктәпкә җыенырга. Ул бик яхшы әйбер. Минем балам сөенә китә аны үземнән дә битәр. Балаларга бит инде сөенеч. Рәхмәт әйтәсем килә, опек органнарына да, пенсионный фондка да рәхмәт әйтәсем килә. Бик әйбәт эшлиләр, балаларыбызны вниманиедан дип әйтим инде, калдырмыйлар. Әлеге акчалар закон нигезендә шулай ук мәктәп программасы буенча белем алучы 18-23 яшьлек инвалидлар һәм мөмкинлекләре чикле кешеләргә дә каралган. Татарстан Республикасының Әлмәт районы һәм Әлмәт шәһәре пенсия фонды идарәсе башлыгы Фаина Якупова сүзләренчә, шәһәр һәм районда әле 4 меңнән артык бала өчен гариза язылмаган. Белгечләр гариза язган вакытта хисап номерларын дөрес һәм төгәл булуын сорыйлар. Түләүләр буенча сорауларыгыз булса, Әлмәт пенсия фондына мөрәҗәгать итә аласыз. Шунда искәртеп үтәргә кирәк. Әлеге түләүләр буенча гаризалар октябрь ахырына хәтле кабул ителә. Алсу Әмирова, Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ел сайын дәүләт халыкның матди хәлен тигезләү өчен социаль түләүләргә билгеле күләмдә акча бүлеп бирә. Аларга халыкның иң якланмаган катламнарына караган аерым категория гражданнар да гуайт ала. Дәүләт ярдәме системасында булган үзгәрешләр һәм аларны алу өчен нишләргә икәнне турында алдагы сюжетта. Полина рәсми ясарга ярата. Хәзер ул кәгазьдә генә түгел, балалар мольбертында да рәсми ясый. Сентябрьдә аңа 4 яшь тула һәм ул инде хәзер үк нинди бүләк сораячагын белә. В сентябре она хочет. Ул үзенә уенчык кухня тели. Без аңа кухня сатып алырга планлаштырабыз. Шулай ук яңа курчаклар сорый. Гаилә хәзер кызның төрле теләкләрен тормышка ашыра ала. Алар 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалар өчен түләнә торган пособие алган инде. Әмма быел аны алуда өстәмә үзгәрешләр кертелде. Элек бала өчен түләүне тиешле кешеләр төбәк яшәү минимумының яртысы күләмендә ала иде. Хәзер түләү адреслы. Пособиенең күләме һәр бала өчен төбәк яшәү минимумыннан 50-75-100% күләмендә булырга мөмкин. Безнең төбәктә яшәү минимумы 9955 сум тәшкил итә. Конечно, необходимо. Әлбәттә, бу ярдәм мәктәпкә, бакчага балаларны киендерергә кирәк. Барлык түләүләрне дә балалар өчен тотабыз. Барысы да балалар өчен. Шулай ук күп балалы гаиләләр өчен яңалык бар. Балих булмаган 3 һәм аннан күбрәк бала булган гаиләләр күп балалы гаилә дип санала. Мәгълүмат салым бурычлары булганнарга актуаль. Выплаты мер соцподдержки. Социаль ярдәм чараларын түләү салым бурычы булса туктатыла. Әгәр дә түләүләр 90 көнгә кадәр булмаса, кызганычка каршы бу чор өчен түләүләр башкарылмаячак. Шулай ук Россиядә 1 июльдән яңа социаль ярдәм чаралары эшли башлады. Ай саен бирелә торган түләүләр йөклелекнең 12нче атнасына кадәр исәпкә баскан һәм авыр финанс хәле булган булачак әниләргә, зур кереме булмаган ялгыз ата-аналарга каралган. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанлыларга 2 августтан урманга керү тыелган. Бу янгын куркынычсызлыгы режимы белән бәйле. Шикләү режимы Татарстанның урман фонды җирләрендә эшли. 2 августтан халыкка урманда булырга һәм урман эшенә автомобиль транспортларында керергә ярамый. Бу янгын куркынычының югары һәм гадәттән тыш класслары белән бәйле. На территории Әлмәт урманчылыгы территориясендә аншлаглар һәм шлагбаумнар уйнаштырылды. Шулай ук вакытлы постлар оештырылды. Безнең пост мәйдан территориясендә урнашкан. Шулай ук тәүлек буе кизү туры оештырылган, урман массивларына патрульлек көчәйтелде. Шикләү режимы 2 августтан 21 календар көн эчендә гамәлдә булачак. Элегрәк Татарстанда урман янгыннарының югары ихтималы аркасында шторм кисәтү игълан ителгән иде. За нарушение правил. Урманнарда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозу административ җаваплылыкка, шулай ук җинаять җаваплылыгына китерә. Исегезгә төшерәбез, әгәр сез янгын шаһиты булсагыз, коткару хезмәтенә 101 һәм 112 телефоннары аша яки экраннарда күргән телефон аша мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Көндіз калабызга Казанның Акбарс хоккей командасы килде. Нефтяник Әлмәт хоккей командасы белән бергә шәһәребез кунаклары Әлмәт иҗтимагый үзәге хоккейга әзерләү үзәге белән танышты. Шәһәр турындагы фикерләре белән бүлеште һәм яшь хоккейчылар белән сөйләште. Дусларча уеннарның максаты Татарстанда хоккейны популярлаштыру. Акбарс республиканың беренче командасы, шунлыктан мондый очрашулар җанатарлар өчен генә түгел, спортка гашыйк буын тәрбияләү өчен дә кирәк. Казанның Акбарс һәм Әлмәтнең Нефтяник командасы Каракүз сыны янында бергәләп истәлекле фото ясады. Аннан хоккейчылар Әлмәт иҗтимагый үзәгенә узды. Акбарс һәм Нефтяник командалары музыка уен кораллары күргәзмәсе белән танышты. Команданың тренеры Дмитрий Квартальнов хыялларны чынга ашыручы барабанга сукты. Хоккейчылар 2 каттагы Альметрика үзәге белән дә танышырга өлгерде. Акбарс хоккей клубы һөҗүмчесе Дани Зарипов сүзләренчә, аңа шәхсән метрологиягә һәм халыкара берәмлекләр системасына багышланган интерактив экспозиция ошаган. Ел саен без дусларча уенга киләбез. Мавыктыргыч очрашу, Татнефть җитәкчелеге һәр даим мәдәни чаралар уздыра. Дани Зарипов сүзләренчә, дусларча матчлар сезон алдыннан эшләп бетерергә кирәк булган якларны ачыкларга һәм һәр уенчыга тренерлар штабына дөрес юнәлештә хәрәкәт итүләрен танырга ярдәм итә. Бүген Әлмәтнең яшь хоккейчылары өчен мөһим вакыйга. Алар үзләре өчен күп нәрсәдә үрнәк булып торган Казанның Акбарс һәм Әлмәтнең Нефтяник хоккей командалары белән очрашты.
Әлмәт иҗтимагый үзәгеннән соң кунаклар хоккейчылар әзерләү үзәгенә килделәр. Биредә алар яшь хоккейчылар белән аралашуын дәвам итте. Һөҗүмче Артем Лукаянов та туган шәһәргә кайтканда һәр чак бары тик уңай хисләр кичерәм ди. Спортка илткән юлы нәкъ менә биредә башланганын таный ул. Шунлыктан бүген уйнаган командасына да хоккей спорт өчен булдырылган шәп шартлар турында сөйләргә ашкынып тора икән. Раз в год выдается. Акбарс бирегә елына бер килә. Елдан ел шәһәрнең камилләшүе, балалар өчен бар нәрсә булдырылуы, спорт үсүе күренә. Очрашудан соң хоккейчылар иптәшләрчә матчка әзерләнергә киттеләр. Лина Хәсәншин, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Акбарс һәм нефтяник командалар арасында уен 18 сәгатьтән бирле бара. Һәм сез, хөрмәтле тамашачылар, үзегезнең командагызга җан атып торасыздыр дигән өметтә калабыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бәйрәмалова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.